Күрдем аның тик йылмайган чагын. Тик йылмайган чагын кешегә. Тик йылмайган чагын сөйгәненә. Тик йылмайган чагын эшенә. Сугышка да йылап китмәде ул. Йылап кайтмады ул сугыштан. Сугышта да күз яшьләрен түгел, хәләл канын кыйып сугышкан. Күрдем аның ат урынына җигелеп, яз көнендә сабан сөргәнен. Һәм шунда да йылмайганын күрдем. Йылаганын ләкин күрмәдем. Шул егетнең бүген йылаганын. Йылаганын күрдем ялгызын. Тавыш тынсыз, йөзен капламыйча, күзләреннән яшьләр агызып, йылаганын күрдем. Эй ир заты, күзне чылатырлык нинди кайгы йөген актардың? Үзеңнеңме шундый олы кайгың? Хәсрәтеме әллә бүтәннең? Бүгенгенең берәр валчыгымы? Ярчыгымы әллә үткәннең? Дусларың мәллә хыянат итте? Мәхәббәтең әллә ялгышмы? Аянышмы? Әллә сагышмы? Әллә хушлашумы барсы белән? Алай дисәң әле иртәрәк. Йылавыңнан туктатасым килә, йылмайтасым килә иркәләп. Ләкин ул бит бала-чага түгел. Иркәләүләр белән юанмас. Нигә йыласа да, бер йыласын әйдә, бер дә юкка ирләр йыламас. Кадерле дуслар, сез күренекле шагыйрь Әнгам Атнабаев шигырын тыңладыгыз. Хөрмәтле сугыш ветераннары, тыл ветераннары, мин сезне чын күңелемнән бөек җиңүнең 75 еллыгы белән котлыйм. Һәрберегезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Тагын матур язлар килде, тагын матур көннәр килде, җылы кояш карый башлады. Һәрберебез сәламәт булыйк. Тормыш матур, ямьле, шуның бәрәкәтен, рәхәтен күреп яшәргә язсын. Барчабызга да исән булыгыз.